Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Ватанны саклаучылар, әлбәттә каһарманнарны искә алалар. Я всю жизнь мечтал быть военным и к этому шел, стремился и добился своего. Батырлык атналыгы. Нәни әлмәтлеләр хезмәт вазифаларын башкарганда халак булган каһарманның якыннары белән күрештеләр. Шундый җегетләр, акырып тора торган, шыгырып тора торган җегетләр. Халыкара туган тел көне. Мәгариф вәкилләре Ризаддин Фәхреддин тәҗрибәсе белән танышты. Безнең әлмәтебезгә 12 районнан 46 эштә катнашкан һәм җиңеп чыккан укытучылар килде, педагоглар килде. Ватанны саклаучылар көне алдыннан әлбәттә ватанының азатлыгы һәм бәйсезлеге өчен көрәшкәннәргә хөрмәт һәм истәлек йөзеннән мәңгелек утка чәчәкләр салдылар. Сугыш кырында үз гомерен корбан иткән каһарманнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Ватанны саклаучылар көне бәйрәм генә түгел, хәтер көне. Ватаныбызны яклаган һәркемгә хөрмәт һәм рәхмәт көне. Бу сугыш кырында үз илләре һәм халкы өчен фидакар көрәшкән кешеләрне искә алу өчен бер форсат. Ватанны саклаучы елында бөтен ил Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгын бәйрәм итәргә җыенганда ватан өчен көрәшкән һәркемнең батырлыклары турында тарихи хәтерне саклап калу мөһим. Ватаныбызның азатлыгы һәм бәйсезлеге өчен гомерен бирүчеләр истәлегенә әлмәтлеләр мәңгелек утка чәчәкләр салдылар. Мы всегда возлагаем цветы, отдаем дань нашим дедам. Без һәрвакыт чәчәкләр салабыз, безнең өчен иң кадерле тормыш биргән бабайларыбызга хөрмәт күрсәтәбез. Бик күп мисаллар, безнең геройларның 1000 мисалы бар. Шуңа күрә без аларга буйсынабыз, алар белән горурланабыз. Мин һәрвакыт хәрби булырга хыялландым, моңа омтылдым һәм үземнең теләгемә ирештем. И сами я всю жизнь мечтал быть военным и к этому шел, стремился и добился своего. Алсу Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт компаниясе. Бөек җиңүгә китергән 1945 елның феврален искә алуны дәвам итәбез. Бу сугышның 1341 көне. Большевикларның Бөтен Союз Коммунистлар партиясе Үзәк комитеты Совет армиясенең 27 еллыгына чакырулары басылып чыга. Шулай ук Совет сугышчыларын революцион уяулыкны тагы да югарырак күтәрергә, тәкәбберлеккә бирешмәскә, үз көчен киметмәскә һәм Германия фашизмын кыска арада җимерүгә чакырды. 3нче Белоруссия фронты гаскәрләре Көнчыгыш Пруссиядә Кенигсбергтан көньяктарак һәм көньяк-көнбатыштарак һөҗүм сугышлары алып баралар. Җиңүгә төгәл 78 көн калып бара. Ватанны саклаучылар көне уңайнан республикада батырлык атналыгы патриотик акция уза. Аның кысаларында Әлмәт дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре яшь юл хәрәкәте инспекторлары белән бергә Галимовлар гаиләсендә булып кайтты. Очрашу 1996 елның 22 июнендә хезмәт вазифаларын башкарганда һәлак булган дәүләт автомобиль инспекциясенең юл патруль хезмәте өлкән инспекторы Эдуард Якфәр улы Галимов истәлегенә хөрмәт билгесе буларак узды. 3-4 yıl birga yaşadık. Bek aşık jigiti. Бу йорт Эдуард Якфәр улы Галимовның үзләрен әле дә хәтерли булыр. Гаиләдә бердән-бер улын югалткан Якфәр ага Галимов үзенең улын горурланып искә ала. Аның фидакарлыгы һәм хезмәткә тугрылыгы турында сөйли. Эшен үлеп яратадыр. Армиядан кайтты да армиядан язайым. Миңа яхшы машина әзерләп торыгыз. Предприятиегә керәм дә крас. Краздан башка юк бу, элеккәйдә крас, ниләр, маз, шундый машинада эшләячәкмен мин. Аңарга кемдер предложение биргән. Әйдә син кил инспекциягә. Нәдән Фәрит. Улар Эдуард аңарда киләдер иде, алдакшы.
Юл куркынычсызлыгын тәэмин итүче 27 яшьлек Эдуардның гомере юлда изелә. Рульдә булган хезмәттәше кинәт йөгереп чыккан кызны дәрдермәс өчен хәрәкәт юнәлешен кискен үзгәртә. Шуннан машина ава. Эдуард тормыш белән ярашмый торган авыр җәрәхәтләр ала. Менә шундый егетләр. Акырып тора торган, жыгып тора торган егетләр. Ягъфар абыйга хөрмәт йөзеннән һәм ватанны саклаучылар көне уңаеннан истәлекле бүләкләр тапшырылды. Барлык ир егетләребезне ватанны саклаучылар көне белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Гаиләләрендә тынычлык, сәламәтлек, гаилә бәхете телисебез килә. Илләребез, күкләребез тыныч булсын, сугышлар бетсен һәм барсы да яхшы булсын дигән теләктә калабыз. Батырлык дәресендә балалар өчен каһарман тәрбияләгән Ягъфар абый белән шәхсән таныша алдылар. Кеше гомеренең кыйммәте, ватанны саклауның әһәмияте турында белделәр. Ләйсән Галиева, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Безнең иҗат төркеме ватанны саклаучылар көне уңаеннан 23-нче янгын сүндерү бүлеге хезмәткәрләрендә кунакта булды. Очрашуның максаты коткаручыларның хезмәтен күрсәтү һәм алмашка килүче яшь коллективның осталыгына сызыклау. Мондый янгын тревогалары янгын коткару частьләрендә кызганычка каршы гадәти күренеш. Каравылда торучы шәхси составка һәрвакыт уяу булырга һәм тиз арада янгын булган урынга барып, аны сүндерү чараларын күрергә туры килә. Бәхеткә бу юлы егетләрнең кунаклар өчен күрсәтмә чыгышлары гына. Барысына ничек булганын үз күзләре белән күрсеннәр өчен коткару операциясын шартын туры китереп башкаралар. Рөстәм Халиков бу каравылда иң өлкәне. Ул янгын сөндерү машинасын йөртүчесе. Теләсә кайсы эштә иң мөһиме дус коллектив, ди ул. В одной команде, как все сутки, доверяем друг другу. Сплоченность. Янгын сөндерүчеләр эше белән танышырга килгән студентлар утка чыдам костюм киеп, янгын сөндерүче һөнәрен үзләрендә сынап карый алды. Алар белән алмашка килгән хезмәттәшләрен янгын сөндерүче ветераннар да күзәтте. Яшьләрдән бездә Нуриев Данил Расилович, Сайфуддинов Руслан Рустамович, аннары Илнур исемле малайыбызның җегет бар, Валиев, Халиков Рустам Юлдус малае. Бигрәк тә әйбәт җегетләр, бүтәнсе дә бер сүз әйткәндә специалистлар инде. Күрсәтмә чыгышлардан соң янгын сөндерүчеләрне хезмәттәшләре әзерләнгән концерт көтте. Егетләребез Татнефть объектларын янгыннан саклау буенча хезмәт күрсәтәләр. Алар тәүлекнең 24 сәгате буенча үзләрен хәрби әзерлектә тоталар. Шуңа күрә дә егетләребезгә шушы бәйрәм көннәрендә ныклы сәламәтлек, эшләрендә зур уңышлар телисебез килә. Очрашу истәлекле бүләкләр тапшыру һәм бәйрәм өстәле артында чәй ишу белән тәмамланды. Рәдифә Нигъманова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген халыкара туган телләр көне ЮНЕСКО тарафыннан игълан ителгән әлеге истәлекле көн 2000 елның февраленнән башлап ел саен дөньядагы телләрне саклау, аларны киләчәк буынга исән-имин җиткерү максатыннан оешты. Бу көнне илебезнең төрле почмакларында кызыклы чаралар күпләп уза. Әлбәттә, искәрмә түгел, бу елның иң кызыклы очрашуларның берсе Аулак көрәш илкүләм проекты. Бу ел ул яшьләр үзәгендә Адымнар гимназиясе, Риза Фәхреддин исемендәге гимназия һәм Яңа Нәдер авылы мәктәбе укучылары командаларын очраштырды. Аулагы төбәкара проекты моннан 4 ел элек барлыкка килә. Аның төп максаты Татарстанда яшәүчеләрне түгел, хәтта Россия төбәкләрендә яшәүче татарларны да берләштерү. Менә шушындый күркәм очрашулар соңгы елларда Санкт-Петербург каласында да узып килә икән. Сәхнәдә Яңа Нәдер авылы мәктәбе җыелма командасы. Алар әбием сандагы күренешен тәкъдим итә. Без бу бәйгегә үзебезне таныштыруга һәм аулагы оештырып килдек. Үзебезнең репетицияланган, бик тырышкан бер аулак үй визит мероприятиесенә әзерләп килдек. Беренче карашка укуга катышы булмаган темасы ман тоелса да, мондый биремнәрнең асылда тәрбия үсешендә роле зур ди белгечләр.
Инде географиясы киңәйде, Россия күләм хәзер без Санкт-Петербург каласында 2 тапкыр аулагы үткәрдек, Мәскәүдә 2 тапкыр, Түбән Новгород өлкәсендә, Чиләбедә, Пенза өлкәсендә. Һәм инде безгә килделәр Бәрәңге районы, Мари-Эл, Чувашия белән, Киров өлкәләре белән бик күп, һәм инде Мордовиядә дә булдык, Ләмберә районында. Мәгариф идарәсе башлыгы милли тәрбия бирү буенча урынбасары Сирина Җиһаншина сүзләренчә, мондый чаралар милләт үсеше өчен бик кирәк. Бер-берләре белән туган телләрендә аралашып үскән бала халкының мирасын, аның гореф-гадәтләрен дә саклый дигән сүз. Өстәвенә әле бу бер буын укучыларның үзләре белән тәҗрибә уртаклашуы да. Берләштерә, әлбәттә. Без инде уже дуслар. Мин дә шулай әйтер идем. Һәр вакыт коридорда күрешкән саен исәнләшеп бетәбез бер-беребез белән. Әйе, дуслашабыз, бер-беребез белән сөйләшәбез, танышабыз. Уен барышында катнашучылар милли йолалар күрсәтте, сүзләрдән шигырьләр төзеде, акыл уеннарында осталыкларын арттырды. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Халыкара туган телләр көне Әлмәттәге Ризадин Фәхреддин исемен йөртүче 1-нче гимназиясендә ел саен тантаналы төстә уза. Быел публицист һәм дин әһленең иҗатын хөрмәт итүчеләр Ризадин Фәхреддин исемендәге 20-нче республика педагогик укуында очрашты. Чарада Мәгариф министрлыгы вәкилләре һәм республикабызның төрле районнарыннан 40-тан артык укытучы катнашты. Педагогик уку кунакларын тере музыка һәм дин эшлеклесе мирасы күргәзмәсе каршы алды. Аннары актлар залында күренекле фикер иясе, мәгърифәтче, тарихчы, педагог һәм журналист Ризадин Фәхреддиннең тормышы һәм иҗаты турында видеофильм трансляцияләнде һәм балалар әзерләгән концерт узды. Ләкин бу эшләр өчен ата белән анадан артык һич кем булмас. Аның географиясе киңәйгәннән киңәя бара. Бүген безнең Әлмәтебезгә 12 районнан 46 эш тә катнашкан һәм җиңеп чыккан укытучылар килде, педагоглар килде. Алар арасында Әлки, Әкерҗе, Ознакай, Бөгелмә, Балтач, Тәтеш, Мөслим, Нурлат, Казан, Сарман, Чистай районнарыннан педагоглар бар. Чарада катнашучылар Ризадин Фәхреддин мирасын педагогларның рухи һәм әхлакый тәрбия өлкәсендә куллану тәҗрибәсе белән таныштылар. Хезмәтләрендә күтәрелгән проблемаларның актуальлыгын ассызыкладылар. Илүсә Салахова Казаннан ул мәгърифәтченең мирасын үзенең педагогик практикасында куллану тәҗрибәсе белән уртаклаша. Риза Фәхреддин хезмәтләреннән башка гомумән мин тәрбияне күз алдына да китерә алмыйм. Ничек инде Риза Фәхреддиннән башка, Каюм Насыйрилардан башка балаларны тәрбияләп була инде ул. Билгеле, аларның әйткән сүзләре, аларның язып калдырган хезмәтләре, алар безгә чын ярдәмлек булып торалар бүгенге көндә. Гимназия укытучылары кунаклар өчен укучылар гаиләләре белән остаханәләр һәм класс сәгатьләре күрсәттеләр. Тагын бер кат Ризадин Фәхреддин мирасының зур әһәмияткә ия булуын, аның хезмәтләренең актуальлыгын билгеләп үттеләр. Иң зур максат әлеге чараларның менә шу Ризадин Фәхреддин кебек улуг мәгърифәтчеләребезнең, улуг шәхесләребезнең иҗаты аша укучыларыбызга, укытучыларга, халыкка, милләткә булган хөрмәтне тәрбияләү иң беренче чиратта. Тәҗрибә уртаклашуны педагогик укуда катнашучылар фәнни форумда дәвам итте. Алсу Нуриева, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә Судва районында урнашкан Ирхам мәчетенең 20 еллык юбилейын билгеләп үттеләр. Әлеге мәчет Ирек Сөләйманлы белән Хәмдүнә Хайдар кызы Катиевлар гаиләсе ярдәмендә төзелгән. Хәзер бөгелмәлеләрнең Рамазан аен Корбан бәйрәмен билгеләп үтә торган урыннары бар. Юбилей чарасында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Ирхам мәчете үзенең гүзәллеге, тышкы кыяфәте белән күпләрне сокландыра. Ярым ай белән бизәлгән манарасы, яңа утыртылган чыршылары, әйләнә тирәгә ишетелеп торган намаз тавышлары бөгелмәлеләрне Аллаһка якынлаштыра. Мәчет эчендә һәрвакыт җылы, якты һәм уңайлы. Ул үз ишекләрен бөгелмәлеләргә 20 ел элек ачкан. Алланың рәхмәте белән, бу бит Бөгелмәнең специфик район, Судва, Бөгелмә бит һәр вакыт әзрәк яхшы яктан да данлыклы иде, начар яктан да. Менә бу микрорайон начар яклардан бик данлыклы район иде, менә Шүпшәр иде. Һәм Аллаһ разый булсын, Ирек Сөләйманович һәм Хәмдүнә Хайдаровна рухлары шат булсын. Алар изге ният белән мәчет салык итеп, менә шунда чист тартып нитеп, һәм әлхәмдүлилләh, менә бу микрорайонда начар гадәтләр дә мәчет эшләве белән әзәеп киткән. Менә үзем теге фәннәр кандидаты буларак бит һәр вакыт саннарны карасаң, чынлыкта менә
Elhamdülillah Rabbil Alemin әйтәләр, мәчет нур бирә, бәрәкәтен бирә, һәм ул сизелде. Казанның Россия Ислам институтының Ислам һәм систематик теология кафедрасы доценты Радик Хәзрәт Җәбиров көтеп алган кунакларның берсе. Ул Ирхам мәчетенең беренче имамы була. Әлхәмдүлилләх, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән миңа насыйп булды шушы мәхәлләдә имам вазифасын үтәргә һәм иң беренчедән мин рәхмәтлемен шушы мәхәлләне оештырып җибәрүчеләргә һәм шушы мәхәлләгә йөрүче абыйларыбызга, апаларыбызга. Алар мине яшь хәзрәт имам буларак үзләренең угыллары шикелле, оныклары шикелле мине кабул итеп алдылар. Кочакладылар дип әйтик, әлхәмдүлилләх, тәрбия кочакларын алдылар. Менә шул минем гөл истә шушы минем яшь үсмер вакытлары һәм яшь чакларым үткән һәм аларның энергетикасы белән минем дә энергиям, әлхәмдүлилләх, бүгенге көндә дә балкып тора. Юбилей бәйрәмендә хәзрәтләр, шәһәр халкы, башка шәһәрләрдән килгән кунаклар җыелган. Биредә ир-атларга да, хатын-кызларга да урын табылды. Кунаклар чыгыш ясаучыларны зур игътибар белән тыңлап, мәчет төзелеше турында тарихны барлады. Mübarek bulsun cuma günlerimiz. Mübarek bulsun şuşa jıyılışlarımız. Mübarek bulsun şuşa karşımızda durgan Allah-u Teala. Мәчет Хәмдүнә Хайдар кызы һәм Ирек Сөләйман улы гаиләсе ярдәмендә төзелгән. Аларның кызы Рәйсә Кәтеева 2005 елны аеруча дулкынланып искә ала. Әни көндәлек алып барган булган дип сөйли ул. Кызыклы вакыйгаларны язып барган. Мәсәлән, ул вакытта әнием эштә булган. Аңа анда бер әби килгән, мәчетне күрсәтүне сорый дип әйткәннәр. Әбине мәчеткә алып кергәч, ул бинаның стеналарын сыйпап, әтием әйткән иде шул, килер бер заман, мәчетләр төзи башларлар биредә дип. Күзләре нур белән тулган әбинең исемен дә сорамаганмын дип язып куйган ул. Рәхмәт инде әти-әниемә. Ислам юлында булуларына, алар ярдәмендә таралган нур һәрвакыт янып торсын. Аллаһы Тәгалә алардан канәгать булсын. Бүген мәчет актив тормыш алып бара. Биредә рухи сәламәтләндерү чаралары, балалар өчен экскурсиялар, Рамазан аенда ифтарлар оештырыла. Шулай ук биредә волонтерлык хәрәкәте һәм социаль эш актив бара. Айгөл Шәрәфиева, Ямьяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Сәйсән сау булыгыз.